Кушнаренко районы Мәмәк авылында туып үсеп, бүгенге көндә Илеш районы Югары Ширеккүл авылында яшәүче хезмәттәшебез Венера Исмәгыйль кызы Гыйльмуллинаны матур бәйрәме 50 яшьлек юбилей белән кайнар котлыйбыз. Венера Исмәгыйль кызы Кушнаренко районы Мәмәк авылындагы Нурҗиян һәм Исмәгыйль Апкаировларның булдыклы тату гаиләсендә 4нче бала булып туа. Туган авылында 8 еллык мәктәпне тәмамлаганнан соң Шәрип урта мәктәбендә белем ала. Аннан соң Кушнаренко авыл хуҗалыгы техникумына укырга керә. Студент елларында гомерлек мәхәббәтен Илеш районы Югары Ширеккүл авылының иң тырыш, акыллы егетен Илдар Әфсәх улын очрата. Яшьләр чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә учагын кабызалар. Гаиләләрен тагы да ямьләп, кызлары Лилия дөньяга килә. Диплом алган яшь белгечләре Илеш районы Югары Ширеккүл авылына кайтып төпләнәләр. Хезмәт юлын башлыйлар. Үз көчләре белән күркәм йорт салып, матур итеп яшиләр. Күп еллар дәвамында Венера Исмәгыйль кызы авыл хуҗалыгында хезмәт сала. Республика күләмендә үткәрелгән савучылар конкурсларында катнашып, мактаулы урыннар яулый. Бүгенге көндә ул Түбән Ширеккүл урта мәктәбендә техник хезмәткәр булып эшли. Коллективта хезмәттәшебезне пөхтәлеге, һәр эшне җиренә җиткереп башкаруы, ярдәмчелеге, эшкерсезлеге, акыллыгы, сабырлыгы өчен яратабыз, хөрмәт итәбез. Коллективта хөрмәтле хезмәттәшебез гаиләсеннән дә уңды. Ул сөекле тормыш иптәше, яратучы, әни, ярдәмчел туган, тугры дус. Тормыш иптәше Илдар Әфсәх улы белән пар аккышлардай матур, тату итеп яшиләр. Ике кызлары гаилә күрке. Зурысы Лилия Башкорт дәүләт университетын тәмамлады. Бүгенге көндә гаиләле. Тормыш иптәше Илдар белән район мәдәният йортында эшлиләр. Күп кенә мәдәни чараларның бизәге булып торалар. Икенче кызлары Нурия район сәнгать мәктәбенең сәнгать бүлегендә укып, халыкара конкурсларда җиңүләр яулады. Югары Яркәйдәге 1нче гимназияны тик яхшы билгеләр генә тәмамлады. Бердәм дәүләт имтиханнарыннан югары баллар җыйды. Район хакимияте башлыгы стипендиаты булды. Әле Башкорт дәүләт университетының 2нче курсында белем ала. Мактаулы юбилярыбыз уңган хуҗабикәдә. Абзар кураларын тутырып, кош-корт асрыйлар. Бакчаларында җиләк-җимеш, матур чәчәкләр үстерәләр. Бердәм гаилә булып бәйрәмнәрне күңелле итеп балалары белән бергә үткәрәләр. Ямьле итеп яшиләр. Хөрмәтле Венера Исмәгыйль кызы, сезне матур гомер бәйрәмегез, юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Бүген гомер мизгилегезнең матур бәйрәме, хатын-кызның акыл туплаган, асыл, иң күркәм чоры. Киләчәктә дә сәламәтлек, җан тынычлыгы, яңадан-яңа куанычлар, мул тормыш телибез. Әрнеп сагыш белмәгез, гел шулай шибәр булыгыз. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә-бергә күңелле итеп эшләргә Ходай насыйп итсен. Узган елларың, үткән юлларың, күпме чәчәкләр үскәннәр анда. Уйларың матур, күз карашыңдай, чим кара чәчләр әле һаманда. Хезмәтең хөрмәт җимеше биргән, уңыш ачкычын тапкан кешесез. Яшьлекнең үзен сүрелдермичә, гасыр буена саклар төсле сез. Булсын ул 50, тулсын ул 50, бәхет бизәсен якты күңелеңне, яшәү ялкының сүнә белмәсен, җырлап каршы ал тагын 50-не. Иң изге теләкләрдән Түбән Ширеккүл урта мәктәбе коллективы. Бүләгебез итеп яраткан җырчысы Айдар Галимовның «Бәхет бит ул» җырын тапшырабыз. Yaşların sizmi, düşsüyerler, sabırlar. Nigar tağımır gözünden
яшьлегіне сағынулар. Мен сағынмайм яшьлегіне, сағынсам да қайтмай сулар кері ақымағандай, құяш екі батымай Мен сағынмайм яшьлегіне, сағынсам да қайтмай сулар кері ақымағандай, құяш екі батымай Шүкір етіп қабыл етем келген әрбір елімні. Бәхет сенен соң яшәсәм, қызыңмы, яулыңмы? Бәхет жерде өзіңнен соң, изгеліп қалдыралсаң, көңіллерге ұмтылмаслық, мұңлар болып оралсам. Бәхет жерде өзіңнен соң, изгеліп қалдыралсаң, көңіллерге ұмтылмаслық, мұңлар болып оралсаң. Өмір ағышыларын сезмей, ішін әрхем төзімнер. Бәхеттір келер бұлынға, кімнің әйтір сөзлері бар. Әйтір сөзлер бар